Студиябызда қонақта шағир һәм мөхәррир Рифат Салах. Сәмсіз қайырлы күндер. Біз енді Рифат сізні шағир, мөхәррир боларақ білеміз. Бүгін біз сіздің яңа яғызны ашырға болдық, музыкаль яқтан ашырға болдық. Сіз бик матур баянда да ойнайсыз екен. Аллаға шүкір кекінен шақта деп айтегенде біздің ижат күшісі болғаш, мен музыка құраларын ойнама ижат күшілерін бек сирек білем, шоңа көре бек көбісі бар. Я гитарада, я баянда ойнай тұрғанлар еді. Менде шындайлардан болып шыға менде. Дәрісін еткенде біз бұл айбір білән енді юрфакта оқыған шақта, бірінші курсларда енді иптешлер білән сүйешкенде олардың неше кетіп ұстайтым гармонда ойнағанларын көргеш, біздің меңдашылар ойнап кетесім келді. Һәм шынапта шылай жырлар ижат студент вақытта ғана үйренілген? Жоқ, әлбәтте енді мектепте вақытта үйренген едім, ләкин енді ол бек мөһим деп ойламай жүрем мен. Бек әһмият бермәгән шағым еді, һәм шул вақытта енді достарым да гармонда, гитарада ойнағаш, менің де гармонда да гитарада үйренесім келді. Менә шулай иттереп, әкренеп, шушы өлкәгә дә музыка өлкәсенә кіріп киттем. Әлбәттә, шағир булғаш, барыбер шағир бит башка төрле китләр әйтәр, шагыйрьнең әсәрләрен шигырь димиләр, ыр диләр, җыр диләр, шул мәгънәдә. Шуның кебек безнең дә инде шул ул бит инде ки белән туа. Бүтән шигырьдә шуңа күрә мен монда инде әлбәттә бу киләр инде чиктер кайберләре дөньяга да чыгып китә торган булды. Хукук факультетында укыганда дип әйтегез, димәк сез әле хукукчы буларак та ачыласыз, монысы да безнең өчен яңалык. Анда укыдыгызмы? Казан университетының юридик факультетында укыдым. Бик күңелле укыдык. Бүтән кеше иҗади идәндә. Ни хикмәт, кайсы гитарада, кайсы гармонда уйный, кайсы хорга йөри. Кайсы хорга йөри, кайсы шигырьләр яза дип әйтегән шулай. Шуңа күрә безнең бик күңелле укыдык, күңелле вакыт үткәрдек дип әйтерлек университетта. Белгечлек буенча эшләрегезме? Бик әз генә эшләп булдым әлбәттә, ләкин инде күбрәк менә шушы иҗат ягы тартып алды, балалар әдәбияты тартып алды, мөхәррирлек тартып алды, һәм әлбәттә инде шушы шигърият тартып алды. Җибәрмәде ул үзеннән. Бик шундый баналь сорау, әмма без аны бөтен кешегә бирәбез. Менә бу иҗат белән шөгыльләнәсез бит инде. Илһамны каян аласыз? Илһам ничек килә? Үзем дә аңламыйм. Ул әлбәттә инде беркадәр профессионал булгач, биректә шигъриятта, шагыйрь булгач дип әйтегәндә, илһам ул шакырып китерә белергә тиешне без аны хәзер. Хәзер инде ул үзе килгән көтеп утырырга түгел. Шуңа күрә Аллаһка шөкер ул әйбер бар, бераз өйрәндек дип әйтегән ул әйбергә, ләкин барыбер чын мәгънәсендә илһам килгәндә ул бөтенләй икенче төрле шигырьләр дә, бөтенләй икенче төрле җырлар да чыга. Чыгыш ясагансыз бармы? Дуслар арасында, туганнар алдында гынамы, әллә сәхнәләрдә дә талпынгансызмы? Безнең авыл сәхнәсендә чыгыш ясаган бар әлбәттә. Безнең инде менә дуслар белән берничә дустым бар шулай. Кайсы миңа ки язган, кайсы мин үзем дә бер дустымның шигыренә ки язган идем. Шулай итеп бер-беребез белән иҗади мөхиттә яшәп алдык без. Әлбәттә, минем гармончы дусларым да бар, гитарада уйнаучы дусларым да һәм бер-беребезнең шигырьләренә иҗат иткәнебез бар. Бер-беребезнең сүзләренә килер язганыбыз бар. Башка уен коралларында уйнарга талпынып караганыз бармы? Курайда уйнарга тырышып караганым булды. Уңышсыз дип әйтер идем инде. Аннан соң тагын әлбәттә теләсә инде уен коралы, әлбәттә мин бик каты уйныйсым килер иде фортепианода. Чөнки мин ул музыка мәктәпләренә, безнең бит авылда үскәч музыка мәктәпләре юк иде анда. Шуңа күрә ул фортепианоларга кызыгып үләм инде дисәм. Шуңа уйнаучыларга сокланым мин аларга бик каты. Сез алайса миңа ошагансыз икән, мин дә шулай бик яхшы телләр белүчеләргә һәм бик матур итеп уйный белүчеләргә гомер буе сокландым. Хәзер дә сокланырбыз, чөнки Рифат сезгә үзебезнең телевизион сәхнәбезне тапшырабыз. Инде кунакка килүегез өчен бик зур рәхмәт. Үзегезгә чакыруыгыз өчен рәхмәт. Сезнең башкаруда нинди әсәр ишеттербез, үзегез игълан итсәгез. Рифат Салах ки һәм сезләре күз яшьләрең бик моңсу җыр инде. Әйдәгез тыңлыйбыз. Шулай итеп Рифат Салах башкаруында аның үзе иҗат иткән җырны тыңлыйбыз. Күпме мизгелләре сине уйлап үтте, күңелемнең бөтен хисе синең өчен иде. Сүрәтеңне соңгы тапкыр назлап үптем, киләчәгем үткәнемне кичерерме? Сине уйлап күпме гомер узгандыр ул, күз яшьләрең бәлки мине кызгандырыр. Сине эзләп күпме гомер узгандыр ул, күз яшьләрең бәлки мине кызгандырыр.
dünyadan qaytып киләме синсез үткән гомеремә күңелемнең дөрләп янган чагы үтте менә Biz yarata almadık şul мәхәббәтнең bir kөнендә йөрәгемдә uşaq сүнгән ул көлгеннән Seni uylap күпме гомер узганdır ул Күз яшьләрең бәлки мине кызгандырыр Seni izlep күпме гомер узганdır ул Күз яшьләрең бәлки мине кызгандырыр Subhanallah, бик әйбәт. Менә дигән чыгыш булды. Менә кешене яңа яктан ачып куясың икән инде. Әйе, сәләтле кешеләр дөньяда бик күп. Шундыйларның берсен сезгә тәкъдим итәбез. Дөнья яңалыклары.